Ой, Алла сакласын. Мен андай сөзін әйтергә дә даже куркам камера алдында. Юк инде. Ул бит Инстаграмда гына шарикны төшәләр. Андый кешеләрне күргәнем бар просто. Нинди кешеләрне? Мин үземне ул категориягә бер дә кертмим. О, вообще. Күпме бар, Аллага шөкер дип яшәрбез. Без инде теге миллиардерлар буласы кешеләр түгелбез. Сез үзегезнең популярлыгыгызны ничә яшьтә туя башладыгыз? Мин бик яшь идем. Ничә яшьтә? Безгә менә 22 яшь, икебезгә дә. Сезгә икегезгә дә 22 яшь. Миңа ул вакытта 20 яшь иде. 19-20. Беренче җырларым чыкканда, радиоларга бирә башлаганда. Инде минем өчен белмим, әллә ничек теге барып җитмәс җир кебек. Беренче җырларымны биргәч тә, ул вакытта әле халык үзе шалтыратып үзләре заказ бирәләр, җырның нинди җыр ишетәсегез килә дип сорагач, алар һәрвакыт үзләренең нинди җыр ишетәсе килгәннәрен шунда әйтәләр иде. Һәм мин теге радионы тыңлагач инде мине заказ бирәләр дә уялып китә идем ничектер. Үз кыенсынып китә идем. Шуннан да мине ишетәселәре килә минем җырны дип. Шуннан соң көненә берничә тапкыр шулай ишетә идем. Аннан соң миңа шундай сүзләр дә килеп ишетелде инде башка артистлардан. Менә ниндидер Гүзәл Уразова дигән кеше чыккан имеш. Әтисе байдыр күрәсең, сатып алган бөтен радионы, Шулай да дип әйтәләр. Шалтыраттырып үзенең җырларын бирдерә имеш дип. Әми баба ди менә Казанга килгәндә минем бер генә таныш кешем дә юк монда. Мин шундай бәхетле идем. Минем өчен истә калырлык еллар булды ул дөресен әйткәндә. Һәм менә беренче концертларым инде миңа 20-21 яшь бар икән. Беренче концертларым әле пирамида үзәге монда инде хәзер бик матур. Әле ул яңа төзелгән генә иде ул вакытта. Һәм беренче ачышында минем үземнең беренче концертым шунда булды. Иң беренче концерт минем концерт булган иде һәм халык шыгырым тулы. Мин чыгам, тирлим, куркам, сүзләрне онытам. Шулай итеп, андый зур тамашачылар алдында зур сәхнәдә чыгыш ясарга хәтта мин әзер дә түгел идем ул вакытта. Шуңа күрә минем өчен менә йолдызлык дип әйтәсез инде сез аны, минем өчен теге иң беренче дулкыны шунда хис итәргә туры килде. Ул көннән бирле инде мин бер дә үзгәрмәдем дияргә кирәк. Ничек бар шулай? Иҗат итәм, Аллага шөкер җырлыйм. Гаиләм бар, балаларым исән-сау, тамашачыларым күп, Аллага шөкер. Инде менә 17-нче сезонны биргән идек быел. Шулай гомер үтә. Гомер үтә. Менә 20 яшьтә дидегез, менә шундый уңышка ирешү өчен нәрсәгә ия булырга кирәк? Талантмы, тырышлыкмы яки бәхет эшеме? Миңа калса, иң беренче чиратта кешенең таланты булырга тиеш. Һәм шуңа өстәлергә тиеш күп әйберләр. Шул ук вакытта әзрәк үҗәтлек тә булырга тиештер. Әлбәттә белем алырга кирәк. Очраклы гына түгел, синең юлыңда очраган һәрбер кеше мөһим була башлый ул юлга барганда. Шуңа күрә миңа калса, талант кына җитеп бетмәй, әлбәттә күп әйберләр кирәк. Ләкин иң мөһиме менә хыял дигән әйберем булса, аңа ирешергә инде аның юлы табыла миңа калса. Яратып эшләсәң эшеңне. Менә хыял дидегез, шундый сорау бирәсе килә. Сез инде күп әйбергә ирешкән кеше. Сезнең инде үзегезнең стилегез, үзегезнең урыныгыз бар татар эстрадасында. Хәзер нәрсә турында хыялланасыз? Минем хыялым исән-сау бәбиебезне алып кайтырга инде хәзер. Минем 4нче балага узганыгызны кайчан һәм ничек билдегез? Ничек билгеле була инде? Билгеле булгач та инде мин үземчә сөендем инде. Чөнки бу чыннан да Худайдан көтелмәгән бүләк булып чыкты безнең өчен. Илдарга шул көнне әйтте. Ул да шулай бик сөенде. Һәм шунда ук әйтте, алып кайтабыз, көтәбез дип. Шулай инде. Икебез дә ничектер бер дулкында инде шулай сөендек тә. Шуннан соң җәй көне иде инде. Җәй көне. Җәй көне.
Ничек сюрприз жасап etmediniz mi? Yok indi. O bit Instagram'da gına şarik neticeler. Менә шундай гендер пати оештырырга юкмы сезнең теләгегез? Беләсезме, малаймы яки кызмы икән? Әлегә шәбез әйтмибез. Белсәк тә. Беләсез. Партнерский родыга карашыгыз нинди? Ой, Алла сакласын. Мин андый сүзне әйтергә дә даже куркам камера алдында. Алла сакласын. Андый бер булырга тиеш түгел. Түгел дип уйлыйсыз. Ну, бу минем фикер, белмим, минең белән күпләре килешерләр дип уйлыйм. Бу бик серле, хатын-кызның була торган бердән-бер әйберсе, шуңа күрә миңа калса моның турында әйтергә дә даже кирәкми. Сорау түгел, әйтү дә даже. Элек бурын заманнан ничек калган, шулай булырга тиеш. Хәзер модага кирип китте. Мин ул моданы кабул итмим. Сез нәрсә әйтерсез белмим, минем өчен ул мода, ул жүләрлек миңа калса. Жүләрлек. Хатын-кызның төп эше, төп дөньяда калдырасы, туасы сабыйлар булырга тиеш. Хатын-кыз гомумән шуның өчен яралган, шуның өчен тугандыр дип уйлыйм мин. Шуңа күрә бала ул иң мөһим әйберләрнең берсе минем өчен. Тормышта балаларым, гаиләм минем иң беренче урында дип әйтим инде. Аннан соң эшем, аннан соң инде калган әйберләр. Татар телле блогерлар арасында, җырчылар арасында дип әйтик, безнең Instagram беренчеләрдән булып бара. Аллага шөкер. Һәм ул бик авыр. Җиңел юллар без эзләмибез әлбәттә. Ләкин ул бик авыр. Авыр булса да без менә үзебезнең әйткән сүзгә туры калып, без чын үзебезчә, милличә үз телебездән Instagramны алып барабыз. Бар, анда русча кушканнар бар, әйме? Кушалар безнең аудитория киңрәк булсын дип. Ләкин безнең төп эш мәсьәләбез аудитория киңрәк түгел, ә үзебезнең милләттәшләребезне шунда каратып тотарга. Туган балаларыбызны телебездән аермаска. Балалар да безнең TikTok'та видео җибәрсәләр инде, кызык төшерәбез кайвакыт. Шуңа күрә Instagram'да теге материал җитмәү дигән әйбер бик кытлык кичермибез инде. Нәрсә булса да төшерүгә табылып тора дип әйтим. Нәрсә турында язып була Гүзәл Уразова? Нинди начар комментарий калдырырга мөмкин? Калдыручылар бардыр инде, ул мин бик игътибар итмәскә тырышам дөресен әйткәндә, минем вакытым юк. Һәр берсен төпләп, карап, нитеп утырырга. Ләкин берәр теге тузсызрак берәр нәрсә язып куйсалар инде, мин шаярып җавап бирәм һәрвакыт. Чөнки һәрбер шаяруда Доля правды. Нинди дә булса Дөрестлек. Дөрестлеге бар бит инде аның эчендә. Мин шуңа күрә аның күңеленә салып куям. Үзенең менә шушы дөрес булмаган әйберсен бәлки аңлар дип. Мин катып калмыйм, ләкин мин аңа әз генә теге җавапта кыстырып җибәрәм. Аңласын өчен. Ә менә паскартыгыз выпендриваться итә дип әйттеләр бит әле дип, ансы менә шул инде, бит төрттереп кенә кую. Ансы инде бигрәк теге сүз юктан сүз чыгару, шулай дип кабул иттем мин. Чөнки төрле кешегә шулай, мин ул сүзне кулланырга да әллә ничек теге. Мин андый кешеләрне күргәнем бар просто. Нинди кешеләрне? Выпендриваться. Мин үземне ул категориягә бер дә кертмим. Керткәнем юк, керт алмыйм просто. Аңа мин көлеп карыйм бу әйбергә. Ә сез үзегез текстлар язасызмы постларга? Постларга күңелем туса язам. Текстлар бик күп язам. Гадәттә үзем язарга тырышам. Бар инде теге хәерле иртә, ни андый инсе мөһим булмаган теге. Минем фикер кермәгән постлар булырга мөмкин, ансын инде шаблон дип атабыз инде. Кайвакыт бик сирәк. Вакытым булмаса, мин монда булмасам, безнең киңәшчебез куярга мөмкин 1-2 пост. Абылай мин үзем бик карап барам. Нәрсә куярга, куймаска, бик күп әйберне мин куймаска дим инде. Уйлыйм тамашачы турында, нигә дулкынландырасым килми. Ә нәрсәләрне куймаска буласыз сез шулай? Нәрсәне дип инде. Берәр фото астында берәр нәрсә язам да, мәсәлән, аннан соң уйлыйм, ярар мин моны эшләмим әле бу юлы. Соңрак куярмын, бәлки вакыты җиткәчтер дип. Ләкин берәр
видео туарга мөмкин. Очраклы гына берәр нәрсә. Һәм уйлый башлыйсың аннан соң, аһа туктале без моны куйык микән? Куйсаң тагын нәрсә дип язылыр. Ни өчен үз бизнесыгызны башлап җибәрергә булдыгыз? Бизнес дип инде төрле әйбер бар бит. Менә мәсәлән, мин үземнең атыми шушы компаниясе өчен җавап бирәм. Үземнең китергән тамашачыларым алдында да җавап бирә алам мин. Алар кулланган әйберләргә мин инде гарантия бирә алам. Һәм ул вакытта алар бер нәрсә дә югалтмыйлар. Мәсәлән, минем өчен ул теге бүгенге көндә нинди дә булса доход китерсә, мин сөйнәм. Китермәсә дә мин сөйнәм. Чөнки мин аның белән булай да кулланачакмын. Алай гына да түгел әле, безнең хәзер структурада 5000-гә якын кешебез бар. Без көннән-көн үсәбез. Һәм мин аңлыйм, бу параллель рәвештә үзе дә эшләп барачак икәнен. Шуңа күрә мин аның өчен теге тилмереп, янып, нитеп, киеп йөрмим. Теге параллель рәвештә эшләп килсә, аягына басып китсә, миннән башка да эшли алса, миңа калса, мин аңа ниндидер менә яңа теге ачып җибәрергә мөмкинчелек кенә бирдем. Татарстанда, Рәсәйдә без менә шушындый структураларның берсе булып саналабыз. Бүгенге көндә безгә инде Корея вәкилләре без шулай күз салалар, безнең турында сөйлиләр бөтен дөньяда. Шуңа күрә миңа калса, безнең Татарстаннан чыккан лидерларыбыз булса, бу әйбәт түгелме соң инде менә? Алар инде дөнья күләм сәхнәләрдә басып торачаклар. Үзләренең менә без шушындый гына гади кешеләр идек, ә бүген без монда басып торабыз. Рәхмәт сезгә шундый мөмкинчелек биргән өчен дигән сүзне ишетер өчен генә дә мин шу сәхнәдә басып торыр идем. Шуңа күрә миңа калса, мин менә килгән кешеләргә бәлки тормышта ниндидер адым ясарга мөмкинчелек бирәмдер. Бу бит инде бик зур эш. Бәлки кемгәдер мин ярдәм итә алырмын шуның аркасында. Үземнең компания турында шулай әйтә алам мин. Башка компаниялар турында әлбәттә мин бер нәрсә дә сүз әйтә алмыйм, чөнки мин моңарчы бер компанияда да эшләгәнем булмады. Үземнең төп эшем минем җырчы, мин мәңге җырчы булып калачакмын. Мин бүген дә, иртәгә дә шул ук гүзәл, шул ук сәхнәдә булачакмын һәм нинди генә параллель эшләр булмаса да, минем төп эшем ул җырчы булу. Ә инде параллель булса, мин кемгәдер файда китерә алсам, мин дә бәхетле кеше булмаячак. Моңарчы да төрле шөгыльләр булды безнең. Ләкин теге бәлки сөйләмәгәнбездер, бәлки белмәгәннәрдер. Бу инде күпкә билгелерәк әйбер, чөнки без Instagram аша күбрәк инде бер-беребезне танып беләбез бит инде. Шуңа күрә анда бөтен нәрсә күренә хәзер. Кемдер реклама куйса да күренә. Без аның турында сөйләмәскә дә мөмкин идек, сөйләргә дә мөмкин идек. Төрле параллель рәвештә булган эшләр булырга мөмкин, төрле җырчыларның. Ләкин теге сетевойны сөйләгәч, инде кемгәдер бәлки, юк, иң мөһиме булсын ул, төрле әйбер булырга мөмкин. Иң мөһиме сыйфатлы булсын, кеше алдау әйбере булмасын. Шулай бит инде. Менә безнең төп мәсьәлә кешене алдамаска, мәҗбүри бер нәрсә дә әйтмәскә, сөйләмәскә, бер кемне дә мәҗбүри китермәскә. Һәрбер кеше үзе белеп, үз теләге белән килгән кешегә генә без ярдәм итәбез. Ә менә артистларның хәзерге торышы, концерт мәсьәләсе ничек тора? О, вообще. Безнең дә шундый мәсьәлә килеп җитер. Ләкин без бит инде концертларны кичектердек 1 елга. Без күчермәдек. Без шул ук концертның 2нче елга шул ук көнне билгеләдек. Анда булды шундый мизгелләр, халыкны җибәрмибез, таратмыйбыз дип төрле җырчылар инде бу срокка куеп карадылар, тагын кичектереп карадылар. Ну бит нормаль әйбер түгел бит инде бу. Соңра хәзер менә 50% диләр. Аны кем белеп бетә, нәрсә булып бетәсен азактан. Шуңа күрә без инде бер тапкыр әйттек, менә 1 елдан соң шул ук көнне без җыелырбыз дип. Әле 1 ел булмады. Ләкин теге кешене тилмертеп йөрү юк булмаган. Күпме бар үзебезнеке, как говорится, күпме юк безнеке түгел. Шуңа күрә күпме бар, Аллага шөкер дип яшәрбез. Без инде теге миллиардерлар буласы кешеләр түгелбез. Анда сәхнәдә жүрүп миллиард акча эшләп булмый. Менә үзебез эшләгәнне безнеке булыр, эшләмәгәнне безнеке булмас дип. Шулай булганна шөкер итәбез, көтәбез, концертлар башланыр әле дип.